Луиза, рахмет, тапшырыбызны башлыйк. Өз изоляция дәвам итә. Шулай ук өйдә үз күңелебезне үзебез күрәбез. Кичләрен кино карыйбыз, аннары социаль шелтәрләрдә бәхәсләшәбез. Көннәр шулай үтә. Саулармысыз? Син хәзер үзең турда гына сөйләдең ахрысы. Ассаламу алейкум, хөрмәтләребез. Нәрсә генә дисәк тә, барыбызга да бу көннәрдә сабырлык кирәк. Сабырлыгыгызны арттырыр өчен манзара тапшыру үз өлешен кертә дип өметләнәбез. Без бүген сезнең белән суган бәлеше пешерербез. Ул бик тиз әзерләнә. Хәбәрчебез Динара Хабибуллина җиңү көндәлеге белән таныштыруны дәвам итә. Бүген без исә мөгъҗизалы булмаса да һәрберебезнең иендә булган җимеш чикләвекләрдән витаминлы катнашма ясарбыз. Кунакларыбыз белән бүген дә онлайн, ягъни интернет, телефон аша элемтәгә чыгарбыз. Даими сәхифәләр алып баручылары сезне Манзара студиясеннән сәламлар. Алар арасында җиңү көндәлеген алып баручы Динара Хабибуллина, Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймуллина. Шакырма. Шакырмый мин сине борчылма. Бу сүзнең кунакларга бер катнашы да юк. Бу Венера Ганиева башкаруындагы җыр исеме генә. Түбән Новгород өлкәсе Сыргач районының Камка авылы узган атна карантинга ябылды. Сәбәбе бунда яшәүче бер кешегә COVID-19 вирусына ясалган тест уңай булып чыккан. Шуңа бу чорда авылларыбызны саклыйк. Авылга сәбәпсез кайтуларны киметик, булдырмыйк. Туган якларны исә сезгә экраннар аша булса да күрсәтергә тырышырбыз. Авылым иртәсе сәхифәсендә Мүлмә авылы тарихы һәм бүгенгесе. Бу сәгатьләр шәхси коллекциядан түгел Бөектау районы Мүлмә авылының туган якны өйрәнү музее экспонатлары. Араларында 1897 елда Германиядә эшләнгән сирәк экземпляр да бар, ә кайберсе бүген дә вакыт агышын санарга сәләтле. Без дә шуларга кушылып үткәннәргә сәяхәт ясыйбыз, авыл тарихы белән танышабыз. Безнең Мүлмә авылы 16 ғасырга барып тоташа. Авылга иң беренче риваятларга караганда 3 мулла килеп урнашкан дип әйтәләр. Шуңа күрә дә бу авылның исеме бер элекке әбиләр әйтү буенча муллалар иле дип аталган. Ә инде вакытлар үткәннән соң авылның исеме кыскартылып, ул Мүлмәгә әйләнеп калган. Документларда хәзер безнең авыл Бөектау районы Мүлмә авылы дип бирелә. Мүлмә авылы Иске Казан музей тыйлыгы янында гына урнашкан. Авыл зиратында бу җирлек белән бәйле истәлекләр дә бар. Иске Казанда Мулла Хаҗи Таз дигән кеше була һәм ул шушы Казан, Иске Казанны барлыкка китерүчеләрдән берсе дип әйтергә кирәк. Ул халык өчен бик яхшы кеше була һәм аны шушы Иске Казан зиратында җирлиләр. Ләкин инде колхозлашу чорлары вакытында, динне бетергән вакытта шушы ташларны җимереп төшергәннән соң берникадәр авыл халкы шушында тау астында калган ташларны безнең зиратка алып кайтып куялар. Менә сез әле генә карап торган күрелгән таш шушы зираттан кайткан ташларның берсе. Авыл халкы шундый тәвәккәл кешеләр аркасында үз хәтерен саклап калган. Бүген Мүлмә авылында 600-дән артык кеше яши, 180 хуҗалык исәпләнә. Заманында әлеге авыл бөтен республикага дан тоткан Татарстан күмәк хуҗалыгы белән билгеле була. Авылның алтын куллы кешеләре белән бәйле экспонатлар музейда кадерләп саклана. Элегрәк безнең авылда сарыклар, бик күп кеше сарыклар тоткан. Һәм безнең авылда сарык фермасы да булган. Һәм шушы сарыкларның йоннарын чистартыр өчен шушы станокны кулланганнар. Бу станок торган ине сүткәчтән без аны менә монда алып килеп куйдык. Мүлмә авылында узган гасырның 20-нче елларыннан башлап милли аяк киемнәре фабрикасы ачыла. 1953 елда Татарстанга Индира Ганди килгәннән соң аңа шушы авылда җитештерелгән читекләр бүләк ителә. Шулай ук әлеге читекләрне Надежда Крупская һәм Сергей Есининның хатыны кигәнлеге дә билгеле. Арча милли аяк киемнәре фабрикасының кече филиаллары Арча һәм Бөектау районнарының 12 авылында урнашкан була. Шуларның берсе нәкъ менә Мүлмәдә. 1930 еллар башында ук әртил җитештергән продукцияның яртысын чит илгә алтын бәрабәренә чыгарганнар. Дөньяның төрле кыйткаларыннан Мүлмәгә туфлиләр һәм чүәкләр сорап хатлар килә. Милли аяк киемнәре төрле күргәзмәләрдә урын алган, алтын-көмеш медальләр яулаган. Тарихны шәхесләр яза диләр. Мүлмә авылында да яшь буынга үрнәк булырлык кешеләр байтак. Дөрестән дә авылда андый кешеләр бар. Шуларның берсе Халилов Габдрахман абый, менә без аларның иләре тирәсендә басып торабыз. Ул безнең бик Ватан сугышы ветераны, Ленинград блокадасын үткән кеше, снайпер булган, бик ихтирамга лаеклы кешеләрнең берсе. Һәм шуны әйтергә кирәк, тагын бер үзебезнең мәктәбебезнең горурлыгы, авылыбызның горурлыгы.
Булатов Тәлгат Бигабый 1945 елда ул районда бердән-бер дип әйтергә кирәк җиңү парадын узган кеше. Менә минем кулымда бик уникаль экспонат. Ул 1945 елның 9 маенда чыккан «Известия» газетасының оригиналы. Күргәнегезчә, газета тулысынча бик җиңүгә багышланган. Монда бик күп кенә шигырьләр, әсәрләр һәм сугыш турында истәлекләр бар. Авыл тарихына багышланган музей Мүлмә мәктәбенең күркә. Ул бүлмәдә түгел, коридорда урнашкан. Димәк, теләгән һәркем авыл тарихы белән тагын да якыннанрак таныша ала. Киләчәктә мәктәп хезмәткәрләре музей мәйданын киңәйтү теләге белән яна. Бакчачылар өчен быелгы ел уңышлы булырга тиеш. Беренчедән, яз иртә килде. Икенчедән, утырту, түтәлләр белән мәш килү өчен дә вакыт муеннан. Шуңа бакчачылар өчен киңәшләрне инде апрельдән үк бирә башлыйбыз. Редиска, руколалар утырттыгызмы әле? Руколаларын белмим, ә менә помидор, борыш белән бөтен тәрәзә төбе тулган. Аларга дөрес итеп су сибәргә өйрәнербез. Сәнмесез бакчачылар. Хәзер бакчачыларның урагысты. Мин хәзер сезгә күрсәтергә телим ничек рассадаларны һәм чәчәкләрне үстерү буенча һәм аларны ничек карау буенча сезгә үземнең усулларымны күрсәтергә телим. Менә безнең алдында ике чәчәк бар. Менә питония чәчәге һәм георгина чәчәге. Сез үзегез беләсез, питония чәчәге бик Ырлыклары шуның хәдер кичкенә микро гына, аны кул белән дә тотып булмый. Шуңа күрә мин аны бер үзем уйлап таптым. Шундый способ тарфарит ясадым, тарфаритны тиштем һәм таркаттым тарфаритка һәм аларны төрле не белән кисточка белән таркаттым. Таркаткач, менә алар килеп чыктылар, питония. Хәзер аларны карарга кирәк, үстерергә кирәк. Үстерү нәрсәләргә яктылык кирәк, кояш кирәк, җылы кирәк һәм су белән тәкъдим итәргә кирәк, су белән интергә. Но алар бик каты нижний питонияләр бутылка белән сипсәң, ул егылырга может, аларны бик аккуратны итәргә кирәк. Менә мин опять уйлап таптым, кичкенә булган чакта Менә аласың 1 литрлы бутылка су, аның крышкасын тишәсен дрель белән, сверлау белән, и менә шушындай трубочка, коктейльләрнең трубочкасыннан тыгып куясың. Һәм аларга сибәсең. И менә әгәрдән иткәч, берсе дә егылмый да, и аларны рәхәтләнеп сибергә була. Былай, әгәр дә бутылка белән су сипсәң, алар җыгылалар, һәм җыгылгач аларны үлергә может. Значит, икенче, значит, когда зур була инде, ниләр, чәчәкләр, менә безнең георгина уже примерно ярты ай инде. Хәзер георгиналарга тоже һәрвакыт монда кирип булмый. Пока пикировать мәгән, пикировать кәч кирип була, но пикировать мин опять уже бутылка, шулык бутылка, литр ярымны опять дрель белән тишәм, сверлау белән, уже трубка зуррак. Опять, чтобы су тизрәк үтсен, һәм мин аларны күреп торасыз. Су әкертен менә бер георгин да алмый. Яз былай да иммунитет төшкән вакыт. Өстәвенә Кытай шиире ияртү куркынышы бар. Шуңа витаминнар хакында бер үк онытырга ярамый. Иммунитетны сарымсак, имбир, лимон, кефир, бал күтәрергә сәләтле. Файдалы киңәш сәхифәсендә витаминлы катнашма ясарга өйрәнербез. Яз көне без җиңел сулап, кышкы тунны тиз арада җиңел пәрдәгә алыштырырга ашыгабыз. Әмма шул ук вакытта суык тезерү мөмкинлеге барлыгында онытабыз. Бүген без исә мөгъҗизалы булмаса да һәрберебезнең иендә булган җимеш чикләвекләрдән витаминлы катнашма ясарбыз. Ул сезгә язын иммунитетыгызны ныгытырга ярдәм итер. Моның өчен безгә 1 лимон, кара җимеш, күрәгә һәм әстерхан чикләве кирәк булыр. Хәзер без әлеге җимешләрне вак итеп турыйбыз.
Күрәгәдә калория аз, шуңа да карамастан ул бик туклыклы. Аның составында калий күп, шуңа күрә ул йөрәк-кан системасына уңай йогынты ясый. Әлеге җимешне инфаркт һәм инсульт кичергәннән соң тернәкләнү өчен дә ашарга киңәш итәләр. Лимонны да кечкенә шакмакларга турыйбыз. Лимон сезон алмашканда грипп орвины булдырмаска ярдәм итә. Ул микрофлораны изакка бикли, шуңа күрә организмда бактерияләр үрчеми. Без җимешләрне чикләвекләрне тәлинкәгә салдык. Хәзер аның өстенә без бал өстибез. Кара җимеш бактерияләргә каршы үзлекләре булганга авыз куышлыгы өчен файдалы. Ул патоген флорасын үтерә һәм бактерияләрнең үрчүенә комачаулый. Бу исә кариеска каршы көрәшергә ярдәм итә. Безнең катнашмабыз әзер, монда сез шулай ук йөзем җимешен дә куша аласыз. Ә хәзер без аны капкачлы савытка салабыз. Капкаш белән каплап, суыткычка озатабыз. Катнашманы көн сайын 3 тапкыр ашарга 20-30 минут кала, бер чәй кашыгы кабып куярга онытмагыз. Сау сәламәт булыгыз. Витаминнарга бай, җиләк җимешле, яшелчәле рационга күчәргә вакыт, чөнки тиздән Рамазан ае башлана. Бу айга алдан әзерләнеп, вәгазьләр тыңлап, изге ният белән кирик. Аллах илчесеннән саллаллаху алейхи ва саллям ирешкән хадистә. Ураза тоткан кешегә ризык бирүче ураза тотучы кебек үк савапка лаек булыр. Ә ураза тотучының савабы бер дә кимемәс дип әйтелгән. Һич шиксез, бу Рамазан аенда күбебез ифтар ашлары оештырыр һәм дусларын, якыннарын чакырыр. Үзегез кунак чакырасызмы, әллә сезне кунакка чакыралармы? Әдәп кагыйдәләрен белү ифтарның кыйммәтен арттырыр һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгына сәбәп булыр. Хадистә безгә менә шундый кагыйдәләр әйтелә. Әгәр дә берәрегез ашый башлый икән, бисмиллах, ягъни Аллаһы Тәгалә исеме белән дип әйтсен. Әгәр дә бисмиллах дип әйтергә оныта икән, исенә төшкәч, бисмиллах әвәлләһу ва ахираху, ягъни Аллаһы Тәгалә исеме белән башыннан ахыргача. Икенче хадистә Аллаһы Тәгаләне ашаганда яки эчкәндә мактаучы кулыннан Аллаһы Тәгалә разый булыр дип әйтелгән. Әгәр берәрсе ашый башлый икән, уң кулы белән ашасын. Эчкәндә дә уң кулы белән эчсен. Чөнки шайтан сул кул белән ашап, сул кулы белән эчәдә дип хадистә әйтелгән. Әгәр дә ниндидер ризык синнән еракта икән, аңа бөтен кеше аша сузылма. Берәрсеннән сиңа шул ризыкны бүлеп бирүен сора. Шулай ук ризыкны савыт уртасыннан ашау дөрес булмас. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям бәрәкәт ризык уртасына иңәр. Шуңа кырыйдан ашый башлагыз, уртадан ашамагыз дип әйткән. Әдәп кагыйдәләренең иң гадиләрен дә үтәргә онытмагыз. Авыз белән чапылтау һәм ризык белән уйнау рөхсәт ителми. Ризыкка ихтирам күрсәтергә кирәк. Авызда ризык булганда сөйләшү тыела. Ә үзегезгә ризыкны бүлеп алганчы, аны башкаларга тәкъдим итү дөрес булыр. Ифтар тиз ашау буенча сынашу түгел. Шуңа күрә вакыты җитү белән беренче булып ашарга ашыкмагыз, карап ашагыз. Хадистә үз аш казаныннан да яманрак башка куышны кеше бер качан да тутырмагандыр. Югыйсә, адәм баласына яшәр өчен берничә кисәк ризык та җитә дигән сүзләр җиткерелә. Бергәләп ифтар үткәрү, бергә дуга кылу һәм дустанә аралашу өчен менә дигән сәбәп. Шуңа күрә ихтибарны ризыкка гына юнәлтмәгез. Ашаганда сөйләшеп утыру сөннәттер. Ләкин сөйләшү файдалы һәм күркәм темаларга булырга тиеш. Чөнки буш сүз сөйләү исламда рөхсәт ителми. Ашар алдыннан һәм ашап алгач кул юарга онытмагыз. Ашаганнан соң авызны чайкап алыгыз. Булай эшләү гигиена таләпләрен үтәүгә генә калмас. Аллаһы Тәгалә ризалыгын алу өчен дә сәбәп булыр. Чөнки бу гамәлләр Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сөннәте буенча да кушылган. Ислам шикләрдән чыгуны рөхсәт итми. Шама белене хуплый. Шул сәбәпле ризыкка карата шамасызлык та Аллаһы Тәгалә тарафыннан тыела.
елебез Бейік Отан соғышында жеңуінің 75 жылдығын белгілеп өтешек. Шул оңайдан біздің телеканал яңа проект башлап жіберді. Соғышта хәләк булган яки хәбәрсез югалган бабайларыгызга, туганнарыгызга хатлар язып, безгә юл яласыз. Гаиләгезнең бүгенге тормышы, уңышларыгыз, республикабыз казанышлары, җиңүнең әһәмияте хакында язарга, батырларга рәхмәт сүзләрегезне җиткерергә онытмагыз. Хатларны кагазга язып та электрон рәвештә дә юллый аласыз. Безнең адрес индексыбыз 420095 Казан шәһәре Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт ТНВ. Конверт эшенә җиңүнең 75 еллыгына дип истәргә онытмагыз. Электрон адресыбызны сез экраннарда күрәсез. Бик күп хатлар килә. Хәзерге вакытта аларның кайберәүләре белән сезне җиңү көндәлеге сәхифәсендә таныштырырбыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел тулуга багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. Бөек Ватан сугышында 61 дәүләт катнаша, 50 миллионнан артык кеше гомере өзелә. Татарстанның 350 меңгә якын ул һәм кызлары сугыш кырларыннан әйләнеп кайтмый. 1945 елның 16 апреле Бөек Ватан сугышының 1395 көне. Бу көннәрдә Берлинга һөҗүм итү буенча стратегик операция үткәрелә. Бу Бөек Ватан сугышының соңгы бәрелеше була. 16 апрель иртәнге сәгать 3-тә 1-нче Белоруссия һәм 1-нче Украина фронтлары участогында авиация белән артиллерияның әзерлеге башлана. Ул тамамланганнан соң дошманга каршы 143 прожектор, танклар һөҗүмгә кузгала. Безнең гаскәрләр 1,5-2 чакрымны каршылыксыз үтсә дә, алга киткән саен дошманның каршылык күрсәтүе көчәя бара. 1-нче Украина фронты гаскәрләре Берлинга көньяктан һәм көнбатыштан бәреп кіру үшін маневр башкара. 1-нче Украина һәм 1-нче Белорус фронтлары Берлинның көнбатышында кушылып, дошманның Берлиндагы группировкасын уңышлы рәвештә камап алалар. Берлин группировкасын җимерү операциясе 2 майга кадәр бара. Һәр урамны, һәр йортны штурмлап алырга туры килә. 29 апрельдә Рейхстаг өчен көрәш башлана. Әлеге бурычны 1-нче Белорус фронтының 3-нче удар армиясенең 79-нчы укчылар корпусы үтәргә тиеш була. Рейхстаг штурмы алдыннан 3-нче удар армияның хәрби советы үз дивизияләренә Советлар Союзының дәүләт байрагына охшатып махсус әзерләнгән 9 кызыл байракны тапшыра. 1945 елның 30 апрелендә 1-нче булып Рейхстаг түбәсендәге җиңү алиһәсе скульптурасына кызыл байракларны беркетәләр. Шулай ук 2-3 сәгатьтән соң Рейхстаг түбәсендә тарихта җиңү байрагы буларак танылган 5-нче санлы кызыл байрак та эленә. Рейхстаг өчен көрәш 1 май иртәсенә кадәр дәвам итә. 2 май көнне 6 сәгать 30 минутта Берлинның оборона башлыгы артиллерия генералы Вейдлинг әсирлеккә бирелә һәм Берлин гарнизонындагы немец армиясенә каршылыкны туктату турында фарман җиткерә. 9 майда генерал-фельдмаршал Вильгельм Кейтель һәм Германия хәрби һава көчләре вәкилләре Совет армиясе ягыннан маршал Жуков белән Германияны кулга төшерү турындагы актка имза салалар. 4 еллык сугыш афәтен туктату өчен көрәшкән Совет гаскәрләре һәм офицерларының батырлыгы иң югары нәтиҗә бөек җиңүгә алып килә. Алдагы видео язмабыз Бөек Ватан сугышы ветераны Низамеддин Хәмидуллин турында булыр. Рәхим итеп карагыз. Балык Бистәсе районының Яңасала авылында гомер кичерүче Нәҗметдин ага Хәмидуллинның да күңеле кузгалган чак. Күңелле дә моңсуда вакытлар. Михнәтле бала чак, туган җир, туган авылыннан 9 елга аерган сугыш. Бәгыреннән ургылып чыккан хатирәләр бүген дә искә төшеп күзләрне яшьләндерә. Ауылдан шығып кеткенде 17 яш толмаған әлі 44 елынан 30 ноябрінде шығып кеттік. Мұнан кеттік. Көкмадаға ат білән, Көкмададан Қазанға қәтлі поезынан икаласында бардық. Утапнадыда біздің сол 14 малайы Көкмададан кеткенде Қазанға барып жеткештен біздің 150 малай жиылышып Товарный вагон белән Саратовский областына станцияға барып,
статполыкка шунда укалга безнең курсы укалга җибәрделәр, укалга 150 малай. Менә шулай, яшьнәп торган чакта, яшьлегенең нәкъ бөреләнеп чәчәк аткан чорында, 17 яшендә, бер-ике ай яшь сугышчы мәктәбен үткәннән соң утка ташлыйлар аны. Иле халкы өчен барган сугышка. Брянский сугышларында булдык, анда да освобождение Калашев шәһәрдән освобождение онда шунда Калашевта булдык. Бәләкәй генә Белгород ул Калашев. Шунда хезмәт иткәндә. Аннан сугышны хасладык инде. Шул ниде Брянскийдә, Брянский областында инде шул Улахталын иләди, землянкада талада иләди жоғой, зданиялар беткәнен, сугыш базы бетергәннәр. Сугыш бетте дигән шатлыклы хәбәрне ул Саратов өлкәсе Балашов шәһәрендә иртәнге 6-да радиодан ишетә. Әмма туган якка кайтырга насыйп булмый әле. Саратов аэродромында хәрби хезмәт башлана, радист элемтәче һөнәрен үзләштерә. Зур тәҗрибә туплап, сержант дәрәҗәсендә туган авылына бары 1953 елда гына әйләнеп кайта. Аннан 45 ел сәнәгатьтә хезмәт куеп, авылдашлары, якыннарының хөрмәтен яулый, 3 балага үрнәк әти була. Бик йомшак күңелле кеше булды инде ул безнең өчен бик әйбәт булды. Безнең өчен яшәде, укытты, укыганда булышты, тормыш иткәндә булышты. Мин үзем яшьли тол калдым. Гел шулар белән булыш бергә яшәдек инде, әтиләр булышлыгы белән балаларны кеше итеп. Әтиебез безнең өчен яшәде, бик әйбәт кеше булды безнең өчен. Әни белән 60 елга якын бергә гомер иттеләр, бик тигез, бик тату яшәделәр. Авылда үрнәк гаилә булып яшәделәр. Бүген көндә 6 оныгы бар, 5 оныкчыгы бар. Ул һәр яктан да булган, уңган кеше булып эшләгән дәврдә дә, бүгенге көндә дә менә тормышта да балалары белән үрнәк булып, үрнәк гаилә булып, апа инде 1 еллык вафат булды. Менә шуңа карамастан, бүгенге көндә инде балаларына төп йорттан китәсе килми, аның балалары килеп, һәрвакыт кайтып, аны карап, үзе дә ул тыштагы эшләрне башкара, бөтенләй карын кырый, нин кырый. Хәтта инде мәктәп ягыннан да, авызга үтә медицина хезмәткәрләре ягыннан да булышлык күрсәтелсә дә, ул тик тормый. Нәҗметдин абый Биектау авыл җирлегендә дә кадерле кеше, чөнки 4 авылга бүгенге көндә исән-имин гомер кичерүче бердән-бер Бөек Ватан сугышы ветераны исемен горур йөртүче кеше ул. Шуңа җитәкчеләр дә кадерен беләләр, бер генә чарадан да игътибар үзәгеннән калдырмыйлар. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, менә без үзем шушы өйдә торам мин. Бер үзем кызлар кайтып җуып, чистартып китәләр, пешереп. Аллаһка шөкер. Монда килеп хәлләрне белеп китәләр, завклуклар, ислам институтлары хәлләрне белеп китәләр инде. Шу Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Сугыш кына булмасыннан, хәзер тормышлар әйбәт хәзер. Олы кешенең күңеле өчен тагын ни кирәк? Шуңа да һәр намазыннан бар теләгәне илләр көннәр тыныч булсын. Бүгенге буынга сугыш афәтен күрергә язмасын иде. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Татарстан Яңа гасыр каналы игълан иткән батырларга хат проектына килгән хатларны укуны дәвам итәбез. Бүген сезгә Сорман районыннан Галия Сахапова язган хаттан өзекләр укырмын. Исәнме минем бер дә күрмәгән бабаем. Сиңа 21 гасырдан синең иң яраткан кызың, Нәзирәнең бердән-бер кызы хат яза. Сиңа барыбыздан да күп сәлам дияр идем. Инде 4 балаңның берсе генә исән. Төпчек кызың Миннурның син сугышка киткәч 1942 елның майында туган кызы инде менә быел 78 яшен билгеләп үтә иншалла. И кызым, каласың бит инде. Малайларга авыр булмас яшәү. Син ничек итеп дөнья көтәрсең икән дигән булгансың. Ул кызың сине гомер буе көтеп, кайтуыңа өметләнеп яшәгән. Бабай, син Сталинград сугышында булгансың дип беләм. Пулеметчик булып хезмәт иткәнсең. 1943 елларда хәбәрсез югалган дигән язу килә. Син кайларда икән, бабай? Кабреңә булса да бара алмыйбыз бит. И бабам, син исән булып сугыштан кайткан булсаң, минем әнием дә сау сәламәт, бәхетле булып яшәр иде. Төпчек яраткан кызың да әтиле, бәхетле булыр иде. Бабай, без сиңа рәхмәтле.
Син ватанны саклап, балаларыңны фашист кыллыгыннан саклап калган герой. Без горурланабыз һәм яратабыз сине. Сиңа дуга кылабыз. Урыннарың җәннәттә булсын, дип яза Сахапова Галия. Ашы язмыш әби-бабаларыбызны сынаган, алар турындагы истәлекләр безнең йөрәкләрдә. Киләсе күрешүләргә кадәр сау булыгыз. Ашсу ustası Резда Хусаинова да хәзер үз изоляцияда, әмма алайда тамашачылары белән элемтәне өзми, интернет аша булса да яңа рецептлары белән сөендереп тора. Резда апа 2 атна эчендә үзенә яңа шөгыльләр дә уйлап тапкан. Алар хакында үзе сөйләр. Хөрмәтле дусларым, менә самоизоляциядә мин дә өйдә утырам, һәм инде вакытымны бушка үткәрмим. Көнгә 3 тапкыр шулай мин берәр сәгать тренажерда йөгерәм. Шуның кадәр рәхәт, менә эштә вакытта бит инде һаман тренажерга вакытым җитмәде. Иртә белән уянам да, инде кичкә диеп, кич белән инде иртән диеп, менә шулай мин берәр сәгать бик әйбәт кенә шулай заниматься итеп алам, шөгыльләнәм. Һәм инде дусларым, берәр сәгать шулай эшләгәннән соң, йөгергәннән соң, мин инде яңа җиләк җимештән сок әзерләп эчәм. Бүген мин анда гранат, кишер, апельсин һәм алма куштым, әз генә имбир. Менә сез дә шулай үзегезне карап, яшәгез әле дусларым, өйдә утырыгыз. Иң мөһиме, үзегезне саклагыз, гаиләгезне саклагыз, балаларны, туганнарны саклагыз. Алла бирсә, бу вакытларны үткәреп җибәреп, исән-сау эштә күрешергә, эшләргә Ходай насыйп итсен. Исән-сау булыйк, сау булыгыз. Рәхмәт. Амин, шулай була күрсен. Резда апа үзе пешергән ашыда шөгыльләнә, ашыда шөгыльләнә. Резда ападан үрнәк алырга кирәк, чөнки ул һәр вакыт позитив рухта. Ашсу ustaсы Резда Хусаинова белән сау булашмыйбыз, чөнки хәзер ул безгә тагын бер рецепт сырын ачар. Ул спорт залыннан үзенең аш бүлмәсенә юл тотар. Язгы табын өчен суганлы, йомыркалы пирог бик урынлы булыр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачыларым. Без бүген сезнең белән суган бәлеше пешерербез. Ул бик тиз әзерләнә. Безнең инде суган, яшел суганыбыз кибет киштәләрендә, ел әйләнәсендә бар. Аллага шөкер. Менә безгә инде кирәк булыр камыры өчен каймак, 1 кашык майонез кирәк булыр, 4 йомырка, камыр күперткече, он һәм тыз. Эшлеге өчен инде безгә яшел суган һәм пешкән йомырка кирәк булыр, тыз һәм барыш. Эшебезне иң беренче камыр басудан башлыйбыз. Камыр өчен безгә инде кирәк булыр йомырка, һәм инде тыз истибез. Йомырка белән тызны туалыйбыз. Менә шулай. Безгә хәзер 1 кашык майонез кирәк булыр. 1 стакан каймак. Һәм инде безгә камыр күперткече кирәк булыр. Ул инде чәй кашыгы. Һәм без монда 1 кашык аны истибез. Алтын гына истеп торыйм әле пока. Һәм инде камырыбызны шулай болгатабыз. Ул сыек. Менә шулай каймак, кыймак камыры кебек, сыек кыймак камыры кебек булырга тиеш. Менә шулай безнең камырыбыз әзер булды. Хәзер инде безгә әзерләргә кирәк эшләгән яшел суганны шулай мин ваклап турадым. Хәзер инде без йомырканы менә эре угыштан уйым әле мин аны. Йомырканы удык. Хәзер шунда яшел суганыбызны салабыз. Шулай. 1 кашык шулай эретелгән атланмай салып җибәрәбез. Тыз истибез.
Һәм инде кара борычта сибеп җибәрәбез. Мин шундай табаны алдым. Аны майлап җибәрәбез. Бик әйбәтләп майларга кирәк. Хәзер инде табага без ярты камырны салабыз. Менә шулай. Һәм инде фаршыбызны да шулай камыр өстенә салабыз. Һәм калган камырны өстенә салып бетерәбез. Камырны шулай әзрәк җәеп җибәрәбез. Мичне алдан кабызып куйдым 180 градуска һәм 45 минутка мичкә куябыз. Аллага тапшырдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзер кетәсе генә калды. Студиябызга тәмле исләрен чыгарып, суган бәлешебез әзер булды. Аллага тапшырып, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Чыгарый әле без аны. Менә күрәсезме, ничек иттереп пеште ул безнең. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең суган бәлешебез әзер булды. Тапкан хәләл малларыбызның рәхәтен күреп яшәргә безгә Ходай насыйп итсен. Исән сау булыйк. Бүтән дөнья сәламәтлек оешмасы пандемия югары ноктасына җитмәде дип белдерә. Авыручыларның 90% Европа һәм Америка илләренә туры килә. Кайбер илләрдә ситуация әз генә яхшырса, Төркия белән Бөекбританиядә киресенчә арта гына бара. Таҗлы вирус белән бәйле дөнья яңалыклары киләсе видеоязмада. Япониянең Нары шәһәре паркында яшәүче буланнар ашарга эзләп кала урамнарына чыга. Кафу-Кодзи гыйбадәтханәсе янындагы аулак урамнарда йөрүче буланнар газоннардагы ширемне ашаштыра, сирәк очраучы җирле халык янына килергә дә курыкмый. Коронавирус инфекциясе таралу сәбәпле Япониядә туристлар саны кимегән. Шуңа күрә хайваннар ачлыктан интегә. Бу кадрлар Һиндстанның Нью-Дели шәһәреннән. Анда да элек тормыш кайнап торган урамнарда кыргый хайваннар күренә башлаган. Кешесез юлларда маймыллар ашап йөри, ясез этләр дә транспорт булмагач, юл уртасына чыгарга курыкмый, берсе исә рәхәтләнеп автобус тукталышында яклап ята. Карантин кертелү сәбәпле урамнарда хайваннарның күбәюе һәм алар белән бәйле мәсьәләләрнең артуын Ашок Шарма булай аңлата. Lockdown has some impact. Оешмалар ябылды, аларның эшчәнлеге туктатылды. Карантин кешеләр һәм хайваннар тормышына тискәре йогынты ясый. Юллар бушап калгач, кыргый хайваннар шәһәр урамнарына агыла башлады. Иясез этләр ач, чөнки кибет, кафе кебек биналар ябык, гомумән бөтен нәрсә дә ябык монда. Коронавирус инфекциясының таралуын туктату максатыннан Һиндстанның премьер-министры Нарендра Моди илдә 24 марттан 21 көнгә изоляция режимен кертте. 1 миллиард 300 мең кеше карантинда утыра. Бөтен вакытыбыз диярлек хәзер гаилә белән бергә үтә. Интернетта хәтта шундый шаярулар бар. Тиздән май бәйрәмнәре җитә, рәхәтләнеп аны гаилә белән үткәрәчәкбез. Синең сусагансың ахраймы. Тәүлек буе бергә булу кайберәүләр өчен имтихан, хисләрне сынауда булырга мөмкин. Нинди дә булса аңлашылмаучанлык, үпкәне онытыр өчен сөйгән ярларны сюрпризлар белән сөендерергә мөмкин. Безнең вазгыятьтә моны бары тик үз кулың белән генә ясый аласыз. Чөнки сәүдә үзәкләре ябык. Иртәләребез хәерле, чәйләребез һәр вакытта тәмлесез дә, витаминнарга бай. Бүген инде безнең чәйбез күрүм буенча облепиха белән. Әйе, без бит инде Аллага шөкер язга чыктык. Җәйне сагынып, шундый тәмле җиләкләр җыеп, иртәнге чәйләребезне матурлатабыз, емләтәбез. Без бүген нәрсә ясаячакбыз? Ләйсән, без бүген иртәнге ашка чәй янына күзләребезне иркәләп торучы
язгы чәчәк бәйләмнәреннән ясалган композицияне тәкъдим итәчәкбез. Бик кызык, әйтегез, алайса эшкә керешик. Әйдәгез. Безгә бүген нинди чәчәкләр кирәк була? Без бүген хуш исле гиацинт чәчәкләрен алачакбыз. Нарцисс, тюльпан чәчәкләрен алачакбыз. Вибурнум һәм диантус дип атала. Безнең әниләребез аларны гвоздика чәчәкләре дип беләләр, ә без аларны диантус матур итеп әйтәбез һәм эвкалипт. Без эвкалиптны шулай кисәбез. Җәй җиткәчтен эвкалипт урынына бакчада үскән төрле матур яшелчәләрне дә куллана алабыз. Вибурнум чәчәге ул безнең менә шундый агачта үсә. Бу болан чәчәгенә дә охшаган, әйме? Вибурнум. Менә ул шундый озынча агачта, без анда шулай матур итеп кыскартабыз. Вибурнумның сабагын яфраклардан арындырабыз. Эвкалиптның яфракларын да менә астан шулай матур итеп чистартабыз. Хәзер инде язгы чәчәк бәйләмен җыя башлыйбыз. Һәрбер чәчәк язгы чәчәк кенә түгел, шулай күзләрне иркәли. Шуның өчен без үзебезгә шундый ниндидер бер позитив хисләрне бүләк итер өчен үзебез дә кибеткә чыгып, төрле чәчәкләр алып, кагыйдәсез генә нинди дә булса бәйләм ясый алабыз. Таралмасын өчен бәйләп куябыз. Лилия ханым, менә чәчәкләр озак торыр өчен, матур торсыннар өчен нинди серләрне белергә кирәк икән? Бер бик кечкенә генә мөһим сире бар. Чәчкәләрнең суда бер нинди вак яфрагы да булырга тиеш түгел. Бу беренче кагыйдә. Икенче кагыйдә, суны көн сайын алмаштырырга кирәк һәм дә чәчәкләрне көн сайын менә шулай кисеп торырга кирәк. Менә шундый матур чәчкә бәйләме. Менә шундый тел йотарлык пирожныйлар. Һәр кешенең, һәр гаиләнең һичшиксез күңелен күтәрәчәк. Җырлы гаилә бахлар да үз изоляция башлану белән безне кызыклы видео белән сөендерә башлады. Я алар өмә вакытында гармун тартып җырлый, я 400-гә якын пилмән ясап ата, я... Ә менә бу урында туктап, аларның үзенә сүз бирергә кирәктер. Хәерле көн, дуслар. Так, җегетләр, без бүген нәрсә пешерәбез? Окрошка. Без бик яратабыз окрошка. Отна икешәр тапкыр ясыйбыз, әйме? Һәр үзләре бөтен нәрсәне турыйлар. Шуны вак иттереп. Менә, Марсель, син нәрсә турыйсың, улым? Колбаса. Колбасаны. Рамил, безнең шеф-повар нәрсә турыймды? Кыяр. Ашларыгыз тәмле булсын. Менә. Тиздән ашыйбыз. Миңа эштә калмады, Аллага шөкер. Менә уңган кияүләр кемгә кирәк? Сәламәт булыгыз, дуслар. Эш менә дигән кияү. Киленнәргә Алла бирсә бәхет үсә, шуннан да бер эштә калмаячак аларга. Шулай да Илназның башкаруындагы җырга тукталыйк. Сүзләре бик урынлы булса да, ләкин бүгенге көнгә туры килми. Өйдә утырырга кирәк. Чөнки исән чакта күбрәк күрешәйек, бер күрешү, бер гомер ул матур гына яңгырый бүгенге көндә. Өйдән чыгу кагыйдәләре белән сез инде таныш. Эштән махсус белешмә булмаган очракта СМС рөхсәт алырга онытмагыз. Әмма аның белән артык мавырга да ярамый, шамасын белеп кенә куллану сорала. Башка илләрдә дә өйдән чыгу тәртибе бар, анда тәртип бозучылар белән ничек көрәшәләр икән? Монысын Кызык дөнья сәхифәсендә хезмәттәшебез Гөлинә Шаймуллина бәян итәр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сәламәтлек җәүһәр, ләкин тиз югала. Моны барыбыз да аңлыйбыз. Әмма шуңа карамастан саулыгыбызны куркыныч астына куябыз. Тик үз изоляция чорында кай берәүләр кисәтүләргә, вируска игътибар бирмичә, рәхәтләнеп урамнар буенча йөри. Моның белән аеруча кырыс һәм креатив рәвештә Һиндстан СИК сакчылары көрәшә. Алар коронавирус формасындагы шлем киеп, атларын әлеге тематикага туры китереп бизәп, урам буенча халыкны өйләренә куып йөри.
శ్రీ మాధవశంకర్ ఎస్ఐ గారి ఆధ్వర్యంలో కరోనా స్వాన్ని ప్రదర్శిస్తున్నాము. కరోనా వైరస్ Hindistonning Haydarabad қаласында яшәүче машина салоны хуҗасы менә шундый транспорт уйлап таба. Шул рәвешле ул халыкка вирусның куркыныч булганлыгын, барлык чараларны истә тотарга кирәклеген аңлата. Карантин белән бәйрәмнәрне беркемдә кичектермәгән. Тиздән 19 апрельдә христианнарның Пасха бәйрәме. Бу бәйрәмнең төп атрибутлары буялган йомырка, тау песие һәм күле чикмәге. Католикларда әлеге символларны кәрзингә салып, елда куян алып килә. Балаларны ул кәнфит белән дә сыйлый. Куян күчтәнәшләрен Пасхага кадәр бер атна алдан кабул итә башлыйлар. Үз изоляция чорында бүләкләр посылкада килә. Куян сәламен онлайн формада тапшыра. Филадельфиягә юл алыйк. Көньяк Кореяның визит карточкасы мөгаен хайваннар, кошлар яши торган кафелардыр. Күргәнегез булмаса, дөньядагы хәлләр киренке булгач, бергәләп барып кайтыйк әле. Бүген исә бу илдә дә үз изоляция режимы. Балалар, өлкәннәр өйдә утыра. Калганнар эштә, урамга битлек киеп чыгалар. Кафе, рестораннар биктә түгел, хәтта тире почмакларда эшли. Халык хайваннардан вирус эләгер дип курыкмый, буш вакытын биредә уздыра икән. Әмнә зоопарктагы хайваннар янына беркем дә йөрми, шуңа да алар үзләре кунак ролен үтәргә мәҗбүр. Пингвиннар моңа бер дә каршы түгел. Бүгенге көндә видеолемтәгә керү өчен берничә яхшы платформа бар. Кемдер Google-ны үз итә, калганнар Zoom-ны мактый. Соңгысында бер юлы 250 кеше утыра ала. 25 дистә кешегә бер конференциядә нишләргә? Онлайн оркестр оештырырга. Нәрсә бик яхшы фикер, кызганыч минеке түгел. Моны эшләп караучылар бар һәм алар күп. Париж каласы оркестрының онлайн репетициясеннән мизгелләр. Әмінә мұнысы үзебезнеке, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт драма театры оркестры читтән торып уйный. Бүгенге менә шулар иде, дөньяның төрле почмагыннан кызыклы мәгълүматлар җыеп, сезгә аларны янә җиткеребез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, бик зур рәхмәт, исән сау бул. 26 апрельдә көндезге 12-дә Татарстан Язучылар берлеге тарафыннан интернетта шигърият бәйрәме башланачак. Аңа шигырь бәйрәме хэштегы белән кушылып булачак. Ни өчен икән барыгызда аңлагансыздыр, чөнки 26 апрель ул Тукаебызның туган көне. Бу якын киләчәктә булучы чара. Бүгенгеләре белән хәбәрләр чыгарылышында танышырбыз. Яңалыклардан соң кабат манзарада күрешик. Кабат манзарада сәламлибез. Сез тапшырының икенче өлешен карыйсыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтләребез. Сезнең белән очрашулар хәзер тагы да күңеллерәк, кадерлерәк. Чөнки өйдән чыгу сәбәбе бар.
Biz bugün sizin bilen soğan bələşi pişiririz. Ул бик тиз әзерләнә. Бүген без исә мөгъҗизалы булмаса да һәрберебезнең иендә булган җимеш чикләвекләрдән витаминлы катнашма ясарбыз. Сез Айдар Минхажев сүзләренә Айдар Тимирбаев иҗат иткән җыр тыңлап уздыгыз. Өченче Айдар гына җитмичә калды. Әллә киресенчәме, җырның көен һәм сүзләрен чынлыкта ничек әйтү дөрес? Ярдәмгә филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин килер. Әйтик, җырчы үзенең башкарачак әсәрен игълан итә. Фәләнов көенә, Фәләнов сүзләренә җырдый. Җырның исемен әйтә. Менә монда аптырап каласың. Бу җырны кем иҗат иткән? Фәләнов көенә, Фәләнов сүзләренә менә шундый җыр. Нәрсә җырчы, башкаручы үзе аны барлыкка китергәнме? Әлеге сүзләрдән моны һич кенә дә аңлап булмый. Башта гадәттә сүзләр языла. Аннан соң инде ошо икән көй иҗат итүче аңа музыка тудыра. Һәм шуңа күрә әйтергә туры килә, һәм дөрес иттереп әйтергә кирәк. Шәмсия Җиһангирова сүзләренә Фасил Әхмәтов язган «Нишлим» дигән җырны башкарам. Менә монда бөтенесе дә үз орнында. Сәхнәдән сөйләшкән вакытта без бик уйлап, дөрес итеп сүз алып барырга тиешбез. Әле менә күптән түгел Тукай районының Нөркәй мәктәбендә шагыйрь Мирхади Разов белән очрашу уздырдык. Анда Чаллыда яшәп иҗат итүче бу шагыйребезнең бик матур әсәрләре башкарылды. Мин аларны радио, телевидениедан ишетеп беләм икән. Әмма әлеге җырларның авторы Мирхади Разов булуын мин шунда гына аңладым. Чөнки алып баручылар, әнә шул ук җырчылар авторларны ачык итеп әйтмиләр. Җыр үзе яңгырый, яши, ул кем тарафыннан тудырылган? Ничек барлыкка килгән? Аны белми калабыз. Менә шуңа күрә алга таба бу мәсьәләдә безгә тәртип урнаштырырга кирәк. Тамашачыга авторларны да ачык итеп, дөрес итеп әйтергә кирәк. Чөнки бу җырның барлыкка килүендә, аның язмышында, аның яшәешендә аларның катнашы турыдан-туры бит. Тукай музейында флешмоб. Ни өчен икән барыгызда аңлыйсыздыр, чөнки 10 көннән ала бирсә, Тукайыбызның туган көнне аяк басачакбыз. Аның турында мәгълүматны музей директоры Гүзәл Төхфәтова бирер. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, тиздән бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне якынлаша. Шул уңайдан Габдулла Тукай әдәби музее Идә Тукайны укыйм дип исемләнгән флешмоб игълан итте. Әлеге флешмобта катнашыр өчен сез Габдулла Тукайның үзегезгә ошаган шигырен сайлап, аны видеога төшерергә тиеш буласыз һәм үзегезнең социаль челтәрләрдәге битегезгә эләсез. Шуннан соң инде сез безнең музейны да әлеге видеода сылтама белән күрсәтәсез. Шул очракта без сезнең сылтамалар буенча сезнең укыган шигырьләрне табып, үзебезнең битләрдә дә күрсәтә алабыз һәм бергәләшеп Габдулла Тукай шигырьләрен төрле телләрдә яңгырата алачакбыз. Дуслар, үзегезне саклагыз һәм әлбәттә, өйдә утырганда Габдулла Тукай шигырьләрен укыгыз. Аның тормышы, иҗаты турында язылган китапларны да укып, безнең музейда оештырылган Идә Тукайны укыйм дип исемләнгән флешмобта катнашыгыз. Без сезне көтеп калабыз, дуслар, үзебезнең флешмобыбызда. Сезне дә флешмобта катнашырга чакырып калабыз. Хезмәткәрләр инде бу эшне башлаган. Тулысынча килешәм, рәхмәт, Луиза. Габдулла Тукай баскыч. Сөялгән өй түрендә бар иде гаятә зур баскыч. Кырыклап басмасы бар, бик авыр һәм дә озын баскыч.
Әтліктә бәрәбәр булсалар да басмалар бірге. Юғарғы басма теңләшми, түбәнге басмалар бірлә. Юғарғы басма мәғрур. Мин юғары, сіз түбәнсіз дей. Нишік қали минем урным түбәнгілер, күрәмсіз дей. Бір әдәм келді дә шул шақта әйләндірді басқышыны. Түбәнгі басмалар мінді, юғарғысы түбән düşті. Онлайн қунақхана бізге рәхим етігіз. Бүгін біз ана капиталы турында сөйләшуебезне дәвам итәрбез. Ул хакта әңгәмәне біз Казан шәһәренең Совет районы пенсия фонды белгече Илмира Шәрәфиева белән корырбыз. Илмира ханым, рәхим итегез. Исәнмесез. Исәнмесез. 2020 елның 7 апрелендә Рәсәй президенты тарафыннан балалы гаиләләргә өстәмә ярдәм чаралары турындагы указ имзаланды. Бу указ буенча элек яки хәзер ана капиталына ия булган гаиләләргә апрель, май, июнь айлары өчен 5000 сум күләмендәге айлык акча түләүе каралган. Бу акча Рәсәй Федерациясы гражданлыгы булган гаиләдәге 3 яшькә кадәрге һәр бала өчен бирелә. 5000 сум күләмендәге айлык акча ана капиталы хисабыннан түләнмәячәк. Ана капиталы тулысынча кулланган булса да, бу хукук югалмый. Әлеге айлык түләүгә 1 июльгә кадәр ана капиталына хукукы туган гаиләләр ия була ала. Бу 5000 сумны алу тәртибе ниндирәк? Бу түләүне алу өчен 1 октябрьгә кадәр гариза белән мөрәҗәгать итәргә була. Гаризаның ысуллары түбәндәгечә. Гаризаны пенсия фондына тапшырып була. Шулай ук гаризаны күп функцияле үзәкләр аша да тапшырып була. Һәм инде бүгенге көндә иң актуаль ысул ул электрон сервисларны кулланып, электрон гаризаны тапшырып була. Моның өчен пенсия фондының шәхси кабинеты аша мондый гаризаны теркәп җибәрергә була. Һәм инде госуслуги сайты аша. Гаризаны тапшырганда инде гаризада сертификат иясенең исеменә ачылган счет һәм барлык банк реквизитлары чагылырга тиеш. Һәм инде әлбәттә инде сертификат иясенең исеменә ачылган счетка бу акча күчерелә. Гаризалар ничә көн эчендә карала? Гариза пенсия фондына тапшырылып теркәлгәннән соң 5 көн эчендә карала, 5 эш көне эчендә, һәм инде тагын 3 эш көне эчендә бу акча түләнәчәк. Илмира ханым, бик зур рәхмәт, сәламәт булыгыз. Исән сау булыгыз, шуннан да. Авыр вакытта табиблар үзләрен кызганмый эшли. Әлбәттә, бөтен республика халкы алар эше алдында баш ия. Баш ярлык тагын бер төркем кешеләр бар. Алар волонтерлар, үз изоляция вакытында халыкка төрле яклап ярдәм итүчеләр. Һәм алар безнең белән элемтәдә. Минем исемем Аглиев Руслан Ахлиманович булам. Мин аша егете мартның башыннан мин уже волонтер штабка кирдем. Ул волонтер штаб бүгенге көндә аларга булышып, ярдәм итү буенча эшләп киләм. Күбрәк безгә мөрәҗәгать итәләр әби-бабайлар, күбрәк инде сырылар продуктлар, лекарстволар инде. Но без алар белән тукталып калмыйбыз. Любой яшь аналар да булса, балалар белән дә булса да, любой безгә мөрәҗәгать иткән кешеләргә без ярдәм итәргә һәрвакытта әзер. Безнең безнең саклану чаралары бар инде бүгенге көндә. Без перчаткалар белән эшләбез. Маскалар, һәр вакытта алган продукциялар, лекарстволар безнең һәрбер килгән кешегә без беркайчан да иңне кергә тиеш түгел, потому что без ара тотабыз. И биргәндә безнең антисептиклар бар, кулны обрабатывать итеп, без бирә тапшырабыз ул кешеләргә продуктлар. Без шулай сакланабыз. Волонтерлар көннән-көн арта. Аларга да исәнлек, саулык телибез, исән-имин йөри күрсеннәр берүк. Менә бу вакыйга безнең илгә генә түгел, бөтен дөньяга тәэсир итә. Шуңа күрә кайбер яңалыклар белән сезнең белән дә бүлешербез. Япониянең Нары шәһәр паркында яшәүче буланнар ашарга эзләп кала урамнарына чыга. Кафу-Кудзи гыйбадәтханәсе янындагы аулак урамнарда йөрүче буланнар газоннардагы ширемне ашаштыра, сирәк очраучы җирле халык янына килергә дә курыкмый. Коронавирус инфекциясы таралу сәбәпле Япониядә туристлар саны кимегән. Шуңа күрә хайваннар ачлыктан интегә.
Бу кадрлар Һиндстанның Нью-Дели шәһәреннән. Анда да элек тормыш кайнап торган урамнарда кыргый хайваннар күренә башлаган. Кешесез юлларда маймыллар ашап йөри, ясез этләр дә транспорт булмагач, юл уртасына чыгарга курыкмый, берсе исә рәхәтләнеп автобус тукталышында яклап ята. Карантин кертелү сәбәпле урамнарда хайваннарның күбәюе һәм алар белән бәйле мәсьәләләрнең артуын Ашок Шарма булай аңлата. Lockdown has some impact. Оешмалар ябылды, аларның эшчәнлеге туктатылды. Карантин кешеләр һәм хайваннар тормышына тискәре йогынты ясый. Юллар бушап калгач, кыргый хайваннар шәһәр урамнарына агыла башлады. Иясез этләр ач, чөнки кибет, кафе кебек биналар ябык. Гомумән бөтен нәрсә дә ябык монда. Коронавирус инфекциясының таралуын туктату максатыннан Һиндстанның премьер-министры Нарендра Моди илдә 24 марттан 21 көнгә изоляция режимын кертте. 1 миллиард 300 мең кеше карантинда утыра. Галиаскар Камал театры, Габдулла Кариев театры, Ширатта Кәрим Тинчурин. Тамашачылар өчен ишекләр ябык вакытта театр труппасы ниләр белән мәшгуль? Флешмоб, акция, онлайн-трансляция. Кәрим Тинчурин театры тамашачыларына нинди бүләкләр әзерләгән икән? Җәмәгать, менә бер атна өйдә ашадык та менә килограммдар арта башлады. Бу атнадан соң тотындык физкультура дәрсенә. Спортка, әйдә кызым. Әйдә бу шәһәргә. Әйдә башладык. Әйдә. Менә шулай. Көндә шулай итеп, шөгыльләнә башладык сәмәр. Катыр сигәсме кызым? Ола, менә кичә. Шуннан кызым. Менә шулай. Менә ярты кирәк инде. Әйдә, шуннан кызым. Әйдә. Не распила. Я правильно, не распила, не надо. Да, на велосипед. Ну, свои, пора же бегать, иди. На велосипед ходим. Сильно было тогда. Ола, машина. Менә шулай җәмәгать. Көндә шулай ябыгабыз. Әйдә сез дә безнең белән. Пока, сау булыгыз. Исән, сау булыгыз. Кәрим Тинчурин театр турында сүз киткән икән безнең элемтәдә. Шул театр артисты, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Гайзуллин. Рөстәм, сәлам. Сәлам, хәерле көн дейме, хәерле иртә дейме. Ничек телисең шулай әйт, Рөстәм? Иң мөһиме син үзең ничек? Исән саумы? Аллага шөкер. Барда яхшы, исәнлек, иминлек. Бу көннәрдә нәрсә белән мәшгульсең? Әйе, үз изоляция көннәре ничегрәк уза? Беләсеңме, инде белмим, бөтен дөньяга яңгыратып әйтергә ярыйдырмы? Үз изоляция минем шимбә, якшәмбе көннәрендә генә булай көн сайын радиода, иртәнге чәй тапшыруында милләткә дип хезмәт итәбез, милләт өчен дип. Әгәр дә эштән рөхсәт кагазы бар икән, димәк, ярый әйтергә. Рөхсәт кагазы бар. Ярый алайса. Радиода нинди яңалыклар? Радиода яңалыклар сәгать саен чыгып тора инде. Сәгать башында. Булай тулаем алганда эш гөрли, әлбәттә, бөтен кеше дә эштә түгел, шул эфирга кагылышлы кешеләр генә эшкә чыга, шул махсус рөхсәт кагазлары белән генә инде. Сез һәр вакыт бигрәк тә радиода эшләгәч, республикабыз тамашачылары, аның халкы белән аралашып торасыз. Гомумән республикада безнең милләттәшләребезнең һәм республикада яшәүчеләрнең хәлләре ничек? Хәлләре яхшы дип беләбез, чөнки шул социаль челтәрләрдән дә күзәтеп торабыз, аннары бит инде шул радиошада аралашабыз. Без инде күрмибез аларның чынлыкта өйдәме юкмы икәнлеген. Тик һаман искәртеп торабыз, сез өйләрегездә калыгыз, без сезнең эшне эшлибез дип. Әйе, менә театр ишекләр ябык булса да, бик күп башка театрлар ниндидер шөгыльләр уйлап табалар, акциялар оештыралар, флешмоблар, онлайн-трансляциялар. Кәрим Тинчурин исә тамашачыларына нәрсә әзерли бу көннәрдә? Беләсезме, менә бу әйтик, бу режимда эш тагын да күбрәк өстәлде дисәм дә ялгыш булмас, чөнки инде билгеле ки спектакльләр уйналмый, репетицияләр бармый, тик барыбер тик ятмыйбыз. Безнең шундый махсус оператив штаб булдырылды. Берничә кешедән без инде менә шушы социаль челтәрләр, YouTube каналлары аша тамашачыларыбыз белән аралашу, аларга ниндидер кызыклар уйлап чыгару өстендә һәр даим эшләп торабыз әле менә. Әйтергә кирәк, социаль челтәрләрдә безнең барлыкка килде, Instagramда аккаунтта бик күп төрле сәхифәләр, монда
шигъри мизгилләр дә бар, физкультуралар, спектакльләргә анонслар чыгарабыз. Һәм инде 2 көнгә бер дип әйтик, YouTube каналында безнең театрның репертуардан төшеп калган спектакльләре күрсәтелә. Рөстәм, сәхнә сагындырдымы? Менә янында Алмаз утыра, ул инде минем белән фикердәштер дип уйлыйм. Софит утлары, сәхнә тузаны, алкышлар, әлбәттә җитми, әлбәттә сагындыра. Инде 2003 елдан бирле театрда, монда инде 17 ел диярлегәйме, 17 ел күнеккән әйберне менә нәрсәдер җитми, күңел таләп итә, тизрәк тамашачыларыбыз белән очрашырбыз дип инде менә көн саен йокыдан торганда да, йокларга ятканда да шундый уй белән. Нәрсәдер җитми дигәннән менә актер буларак, менә шул осталыкны үз изоляция вакытында кайда булса кулланасыңмы? Балалар, әйтик менә мәсәлән, авылда име, шул балалар белән уртак бер спектакль булса да уйнар идек, өйдә үзем генә рушиткада псих-одиночка шикелле. Шуңа күрә үзем белән ул осталыкны куллана алган юк, кызганыч. Шул эштә бер-беребез белән шаярышып кына алсак инде. Бу вакыйгалар үткәч, әлбәттә без инде сәхнәгә тагы да яңа кешеләр белән менербез, уйнарбыз. Сиңа элемтәгә чыккан өчен бик зур рәхмәт, исән сау бул. Үзегезгә дә рәхмәт, уңышлар. Бу көннәрдә узып китәр, иң мөһиме исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Амин, шулай булсын. Рәхмәт, Рөстәм, сау бул. Инде тапшыруыбызны дәвам итәбез. Лилия Мәхмүтова бу көннәрдә нәрсә белән мәшгуль икән? Күршеләрнең бакчасында көлү, шаяру, шатлык. Тәмле ис килә борынга, күрше кыздыра шашлык. Күп тә үтмәй мунчалары төтеп башкара башлый, Габделвәли җырлый мунчасына су ташый. Сый табар бүген хөрмәт тә, юк бары сагыш кына. Кушыла кышлар тавышы, ашыклар тавышына. Шампан шәрәпләре шартлый, җиңү салюты сыман, сөю җыры ишетелә хәтта бокал шыңыннан. Уйлап ятам. Хәйер, уйламасам да беләм. Күрше бүген бакчасына сөйәркә алып килгән. 2 көннән Габделвәли бакчага килде тагын. Мунчадан төтен чыкмады, бик такыр булды табын. Көлү дә юк, шаяру да, сукрану яуды телдән. Аңлыйсыздыр? Күрше бүген хатыны белән килгән. Өйдә калыйк, сәламәт булыйк, иртәгә дә исәнлектә күрешик. Амин, шулай була күрсен. 2 сәгать дәвамында сезнең белән җиңел булмаган көннәрне ямьләндерергә тырышучы Манзура тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиза Закиров белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән сау булыгыз.